Бисмилләһ. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Кыямәт. Ахирәт дәресләре без сезнең белән кешеләрнең кайтасы урыннары булган җәннәт һәм җәһәннәмне үтәбез һәм бүген безнең чиратта җәннәт. Җәннәттә без сезнең белән кердек җәннәтнең дәрәҗәләренә һәм кешеләрнең тәкъвалыклары, Аллаһы Тәгаләгә булган мәхәббәтләре, Аллаһының ачуыннан куркулары төрле дәрәҗәдә булу сәбәпле, кешеләрнең Аллаһ юлында тырышлыклары бик тә төрле булулары сәбәпле, җәннәт берничек тә бер төрле була алмый. Әгәр дә бөтен кеше бер җәннәткә керсә, бөтен кеше бер дәрәҗәдә булса, бу нәрсә була? Гаделлек буламы? Юк, бу гаделлек булмый. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә һәркемгә үзенең рәхмәте белән аның иманы, тәкъвалыгы, Аллаһыга булган мәхәббәте, Аллаһыдан куркуы, Аллаһ юлында тырышлык кылуы на карап, Аллаһ Тәгалә җәннәттә дә дәрәҗәсен бирә. Чөнки без сезнең белән беләбез, хәтта бер үк гамәлне Ике кеше төрлечә кылырга мөмкин. Һәм нәтиҗәдә ике төрле әҗер, ике төрле бәрәкәт, ике төрле файда алырга мөмкин. Шулай бит? Менә без сезнең белән хәзер укыдык намаз, ахшам намазын. Кайсыгыз дүрт рикагать укыды ахшамны? Беркем дә укымады. Бөтенебез ничәне укыдык? Өчне укыдык. Чөнки дүрт булса, ул бидгать була, ул кабул булмый. Сөннәтне укыдык икене. Шулай бит инде, өч фарыз, ике сөннәт. Э, аерма зур түгел. Бөтенебезнең дә рәкәгатьләр дә бер. Чама белән зикр, э, имамга йоганбыз икән инде, шул ук имамны тыңладык, шул ук сүрәне. Э, зикерләрдә дә артык бәлки күп аерма булмагандыр, шулай бит. Ләкин, ләкин ике менә шушылай янәшә басып намаз укучының рәкәгатьләре, хәрәкәтләре, зикер тәсбихлары аерылмаса да, икесе дә шул ук өч тапкыр Субхана Раббил Әгълә, Субхана Раббил Газыймны гына әйтеп чикләнсә дә, аларның нәтиҗәсе, намазның дәрәҗәсе аның тышкы кыяфәтенә генә түгел, ә кешенең эчке халәтенә карап. Шулаймы? Кешенең намазга булган мөнәсәбәтенә карап, кешенең хушуклык, ягъни кем каршында хәзер мин басып торам, нинди хәлдәге кол, менә шуңа карап, шушы өч рикагать фарыз, ике намаз укучының намазының аермасы җир белән күк арасы булырга мөмкин. Шуңа күрә җәннәт ул бер генә дәрәҗә берничек тә була алмый. Җәннәт ул бик күп, бик күп дәрәҗәләрдә һәм без сезнең белән узган җәннәт турында булган вагазыбызны тәмамладык, хәтта сахабәләрне мисал итеп китереп. Шулай бит? Иң хәерле, иң тәкъва, иң иманлы буын Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям тәрбияләп калдырган сахабәләр. Ләкин без беләбез, сахабәләрнең дә э, хәтта шулар арасында да иң хәерлеләре, иң яхшылары, иң иманлылары, иң тәкъвалары, иң тырышлары булды. Шулай бит? Булсынмы ул Абу Бакр, булсынмы ул Гомәр, Осман, Гали кебекләр, шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте дә, әлбәттә, ул инде э, безгә җәннәтләрне төрле дәрәҗәләрдә куйды. Һәм без сезнең белән әйттек, дәрәҗә зуррак булган саен җәннәтнең ләззәтләре дә күбрәк булачак. Дәрәҗә үскән саен аның ризыгы да үзгәрә, аның эчемлеге дә үзгәрә, Аның ятагы да үзгәрә, аның тору, яшәү шартлары да э, үзгәрә, үзгәрә. Шуңа күрә э, ул теманы ябу буларак мин инде берничә хәдис кенә без өлгермәдек. Ул хәдисләрне карап чыгарга, шуларны гына әйтәсем килә. Мәсәлән, Бухари, Муслим җыентыгында килә бу хадисне безгә Абу Муса әл-Әш'ари тапшырган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәннәтне тасвирлаганда нәрсә ди? Җәннәтәни мин фиддатин аниятуху аниятухума аниятухума ва ма фихима ди. Бар ди ике җәннәт, аның ди эчә торган, ул җәннәттәге эчә торган савытлары ди һәм башка җиһазлары нәрсә көмештән булыр ди. Көмештән булыр. Ләкин монда сүз бара оҗмах көмеше турында. Шулай бит? Без дөньяда белгән э, көмешнең исеме генә. Ва җәннәтани мин заһабин аниятухума ва ма фихима ди. Һәм бар ике җәннәт ди, тегесе ике, бусы ике. Бар ике җәннәт ди, анда ди эчә торган э, э, сулары ди, шушы савыт-сабалары алтыннан булыр ди. Алтын бит инде нәрсә? Затлыракмы? Димәк, э, дәрәҗә икенче була. Шулай бит инде. Э, менә бу дагын бер мисал булып тора, шулай бит? Бу, бу да бер мисал булып тора. Бар шулай ук инде аларның эчемлекләре турында. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Әл-Инсан, Кеше сүрәсе 5 аят. Иннал абрара яшрабун мин кәсин кана мизаҗуха кафура ди. Хәерле изге бәндәләр ди, җәннәттә эчәрләр ди, шәраб, җәннәт шәрабы инде, вино, шулай бит. Ул шәрабкә кафур, ул инде камфора дип әйтелә, тәрҗемә ителә. Ләкин ул теге мәет жуганда э, суга сала торган камфора түгел инде. Ул ниндидер бик тәмле, тәмләткеч, ул шушы шәраб эченә салына ди. Э, шулай ук Инсан сүрәсенең 17 аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва юсқауна фиха кәсан кана мизаҗуха занҗабила" ди. Э, булыр ди аларның шәрәпләре ди, ул шәрәпләргә кушылыр кәфур дими, зәнҗәбил ди. Зәнҗәбил ул имбир була инде. Имбир. Димәк, җәннәттә нәрсә булачак? А? Имбир була. Әмма ләкин э, ул без теге авырганда э, кушып эчә торган пандемияда бәясе 5 мәртәбә арта торган ул э, ул имбир турында сүз бармый. Ул җәннәтнең имбире. Шулай бит инде. Әйе. Шуңа күрә менә монда бу да күрсәтә. Каядыр шәрабкә моны кушалар, каядыр кушалар моны. Әле бар тагын нәрсә? Мутаффифин сүрәсе. Алдап, алдап үлчәүчеләр. Анда Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва мизаҗуху мин тасним" ди. Аларның ди шәрәпләренә тәсним дигән әйбер кушылыр ди. Тәсним. Айнан яшрабу бихал мукаррабун ди. Һәм тәсним ди, ул Аллаһы Тәгаләгә якынайтылган затларның ди су чыганагы ди. Ягъни ул димәк ниндидер чишмә дип әйтик, шушы тәсним. Һәм менә тәфсир галимнәре әйтә, кемгәдер шәрабенә тәснимне кушып бирәләр. Ә кемдер гел тәснимне генә чәчәк ди. Кемгәдер аңа просто кушып кына бирәләр. Шулай бит инде. Ә кемгәдер тәснимнең үзен эчертәчәкләр ди. Бу нәрсәне күрсәтә? Дәрәҗә. Дәрәҗә. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Айнан яшрабу бихал мукаррабун ди. Һәм тәсним ди. Ул суны Аллаһка якынайтылган затлар эчер ди. Димәк, җәннәттә дә бөтен кеше тәснимне э, эчми, шулай бит? Кемгәдер тәснимне кушып кына эчертәләр. Ә кемгәдер гел тәсним эчертәләр. Менә шуңа күрә җәннәт төрле дәрәҗәдә һәм әлбәттә мөселман кешесе ул инде үзенә максат итеп, тормыш максат итеп куярга тиеш җәннәтнең иң зурысына керергә. Иң зурысына керергә. Миңа анда Урын табылыр әле. Ә? Бәрәңге белән ит бетмәс әле. Андый мөселманга җәннәттә урын юк. Кешедә химмәт булырга тиеш. Кешедә җәннәткә омтылу булырга тиеш. Миңа анда урын бетмәс әле дигән кеше, ул бер кайчан да нәрсә? Ул бер кайчан да җәннәткә омтылмаячак. Һәм менә моның кадәр генә бер киртә җәннәт юлында килеп чыкса да, ә ул киртәләр бик күп чыгачак. Шулай бит, хәдис. Җәннәт мәкрухлар белән әйләндереп алынды ди. Җәннәтнең коймасы кешегә авыр булган нәрсә, мәшәкатьле нәрсәләр белән әйләндереп алынды ди. Әгәр дә кешенең юк икән омтылыш оҗмахка, ул шул бер ташка абыначак та шунда ятып калачак. Алга таба бармаячак. Ул көрәшмәячәк. Ул егылгач яңадан тормаячак. Шуңа күрә кешегә оҗмахка керү өчен нәрсә кирәк? Омтылыш кирәк. Көрәш кирәк, сабырлык кирәк, тырышлык кирәк. Омтылу кирәк. Кайбер егетләр кебек. Менә хәзрәт өйләнергә. Әйтәм, син ничә яшьсең? 40 яшь. Син өйләнмә әйтәм. Менә әле өлгереп булмады әле, тегеләй болай. Алла бирсә, бер ун елдан киләчәк әле тагын. Хәзрәт шулай өйләнергә бит әле дип тагын уянып. Әйе. Шуңа күрә ул бит инде өйләнәм дигән өйләнгән булыр иде. Шуның кебек тормышта, мәсәлән, аны бит хәтта бүгенге теге менә бу бизнес-тренерлар да әйтә бит инде, әгәр дә кешенең бар икән тормышта хыялы, һәм ул ничә еллар буе ул хыял тормышка ашмый икән, димәк, ул аның хыял түгел. Әллә кайчан тормышка ашыр. Шуңа күрә җәннәттә дә химмәт кирәк. Химмәт кирәк. Кеше янып торырга тиеш, кеше көрәшергә тиеш, кеше э, егылганнан соң яңадан торырга тиеш. Оҗмахка, оҗмахка бүтән төрле булмый. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Аллаһы Тәгаләдән җәннәт сорыйсыз икән, кайсысын сорагыз диде? Фирдәүсул Фирдәүсул әгълә диде. Фирдәүсул әгълә. Әгълә дигән сүз иң бөек җәннәт булган Фирдәүсне сорагыз диде. Я Раббым, миңа шунда берәр урын тапсаң, шунда берәр агач төбенә мине сыендырсаң, алай димәде. Сорагыз Фирдәүсел әгълә диде. Һәм нәрсә? Шул фир, Фирдәүстән агып чыга җәннәтнең бөтен елгасы ди. Калган җәннәтләргә Фирдәүстән калганы төшә. Әйе, шуңа күрә мөселманның Аллаһның ризалыгын алуда, мөселманның иҗмахка ирешүдә, иҗмахны эзләүдә, әлбәттә, булырга тиеш химмәте бөек дәрәҗәдә. Ул миңа тегесе дә ярый, бусы да ярый дип булса, ул, ул булмаячак җәннәткә, ул керә алмаячак. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм гомумән тормышта да үзенә зур максатлар куярга кушты, шулай бит? Мәсәлән, беләбез бит, бер бәдәви пәйгамбәребезне кунак иткәч, әйтте бит, кил әле диде, миңа Мәдинәгә килгәч керерсең әле диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ярар диде, Мәдинәгә килгәч, пәйгамбәребезне эзләп килде. Менә мин килдем ди. Нәрсә кирәк сиңа, әйт ди. Син мине теге вакытта кунак иткән идең ди. Шуннан соң әйтә, миңа инде шулай берәр э, ни, анда дөя булса, малларын суерга шунда, ә, ни, сөтен савырга, шунда берәр хезмәтче булса, әйбәт булыр иде ди. Шуннан соң пәйгамбәр нәрсә диде? Ә? Син ди, э, Мусаның теге карчыгы кадәр дә юк икән синең ди ниең ди. Теге Мусаның карчыгы сораган кадәр дә юк ди. Э, Мусаның үз карчыгы түгел инде, Муса янына килгән әби кебек тә син сорый алмыйсың икән ди. Шуннан соң сорадылар бит сахабалар, ә нәрсә ул, нәрсә ул дип. Э, шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Мусаның сөйләде әбисен. Үзенең әбисе түгел инде. Бәну Исраил халкында Муса галәйһиссәлам бит инде китергә тиеш булды. Шулай бит? Ул ташлап китергә тиеш булды, калдырып җирне. Һәм ул киңәшләшергә җыйды, Бәнү Исраилнең галимнәрен җыйды. Чөнки Фиргаун бөтенесен изә, сыта. Шуннан соң Бәнү Исраил галимнәре әйтте, без моннан китмибез, диде. Монда, диде, Юсуф галәйһиссәламнең кабере бар, диде. Ул аның э, безнең безнең вәгъдәбез бар, ди. Әманәтебез бар, ди. Без аны бу җирдә калдырырга тиеш түгел, ди. Без аны э, каберен табып, сөякләрен алырга тиеш. Ләкин без белмибез аның кая икән. Без беребез дә китмибез, ди. Шуннан соң Муса әйтә, кем беләсең, кем белә, ди. Кем белә? Шуннан берсе әйтә, бер әби бар, ди, бик олы яшьтә, ди. Ул белә, ди. Шуннан соң э, Муса әйтә, кая күрсәтегез аны, ди. Чөнки халыкны алырга кирәк, китерергә кирәк. Шуннан соң бит инде Муса бара теге әбигә, әбинең итләре кибеп, э, тиреләре сөягенә ябышкан инде. Бетте, аңа инде күпме калгандыр. Шуннан соң әйтә, әби ди, кая, кая ул кабер ди, күрик әле шуны, табыйк әле ди. Шуннан соң нәрсә ди? Ә, минем сиңа шартым бар ди. Нинди шарт? Аллаһтан сора ди, мин җәннәттә синең кырыңда булырга тиеш ди. Ягъни, миңа шунда бер дога кыл инде, Муса, син бит пәйгамбәр дидеме? Юк, әйтмәде. Мин синең кырыңда җәннәттә булырга тиеш диде. Бармы выбор? Юк. Менә шул гына диде. Әйе. Һәм пока ул әйтмәде, син минем белән җәннәттә бергә буласың дип. Әйтмәде, күрсәтмәде кая икәнен. Әйе, аннан соң гына күрсәтте. Менә шуңа күрә, әлбәттә, мөселман аның булырга тиеш. Изгелектә ашкынуы, химмәте ансыз булмый. Алга таба җәннәттә иң биек һәм иң түбән урыннарны алучылар турында. Иң биек һәм иң түбән дәрәҗәләрдә булучылар турында. Сахих Муслимда килә, Мугыйра ибн Шуъба безгә сөекле пәйгамбәребезнең сөйләгән хәдисен риваять кыла. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән, бер вакыт ди, Сәәлә Муса Раббә. Муса ди, Раббысына дога кылып ялварды ди. Мә әднә әһлил җәннәти мәнзилә. Я Раббым, җәннәттә иң түбән дәрәҗәдәге кеше кем булыр ди. Ягъни әйттек бит дәрәҗәләр дидек. Җәннәтнең иң аскы катында, иң түбән. Моннан да инде җәннәтнең иң хәерче инде җәннәтнең. Шулай бит инде. Җәннәттә иң түбән дәрәҗәдә кем булыр ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә җавап бирә. Ул ди булыр шундый кеше ди. Инде ул җәннәткә кергәндә җәннәт әһелләре бөтенесе урнашып беткән. Бөтенесе үз нигъмәтләрен, үз насыйпларын алып бетергән булыр. Ягъни бу бит инде иң соңгы килә каян? Җәһәннәмнән чыга бу. Бу инде монда инде бетте. Утыр, бөтенесе урнашасы урнашкан, үзенекен алган. Шуннан соң аңа җәннәткә кер дип әйтелер ди. Шуннан соң ул әйтер ди, Я Раббым, ничек керим? Җәннәттә бит инде һәркем үз урынын алып бетерде ди. Булды, җәннәтне бүлештеләр бит инде ди. Кемгә күпме тиеш, нәрсә тиеш, бөтенесен алып бетерделәр ди. Шуннан соң ул кешегә әйтерләр. Әгәр дә дөньяда, дөньялыкта булган бер патшаның насыйбы, насыйп өлеш була, име? Сиңа җәннәттә бирелсә, син риза булырсың микән ди. Син риза булырсың микән ди шуңа? Шуннан соң бу инде әле җәннәттәге хәтерли бит патшалар ничек яшәгәнне. Шулай бит инде. Мохтаҗлык юк, ризыкка мохтаҗлык юк, бөтен нәрсә бар. Шуннан соң, әй Раббым, әлбәттә мин риза булырмын ди. Шуннан соң аңа Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Син ди, шушы дөньялыкта бер патшага насыйп булганны алырсың ди. Шуннан соң тагын шуның кадәр алырсың, тагын шуның кадәр, тагын, тагын дип Аллаһ Тәгалә әйткән саен бишенче мәртәбә дә теге кеше мин риза, мин риза дип тора. Ягъни Аллаһ Тәгалә биш мәртәбә әйтә һәм ул бишенче тапкырда э, ул әйтә нәрсә ди? Мин риза ди. Әйе, мин риза Раббым ди. Шуннан соң шушы биш тапкыр әйтте бит инде биш патшаны. Шулай бит? Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, син ди шушы өлешне алырсың ди. Һәм тагын өстәп сиңа 10 өлеш биребез тагын ди. Тагын. Ягъни тагын 10 мәртәбә күбрәк биребез ди. Һәм моңа өстәп ди, җаныңа нәрсә килә ди, күңелеңә нәрсә килә, шуны биребез. Һәм күзеңне нәрсә сөендерсә, менә шуны биребез ди. Ягъни ни күрәсең килә, шуны бирәбез, ни телисең, шуны биребез ди. Без инде сезнең белән ул хәдисне э, чиштек, шулай бит? Аның сорый-сорый сорый, сорар әйберсе калмаячак. Аллаһ Тәгалә әйтә, тукта, син моны сорамадың әле, әле син моны сорамадың әле, әле син, әле син моны. Шуннан соң ул әйтә, я Раббым, мин бик риза ди. Бик риза ди. Шуннан соң Муса галәйһиссәлам сорый, я Раббым ди. Бу бит инде кем булды? Иң түбән дәрәҗәдәге кеше. Муса алейхиссалам сорый, я Раббым, ә иң бөек дәрәҗәдәге кешем кем булыр ди? Нинди хәлдә булыр ди? Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аңа җавап биреп әйтә, бу ди, мин теләгән кешеләр булыр ди. Мин теләгән кешеләр булыр ди. Аларның ди, аларның аларга булган нигъмәтләрне ди, Мин үзем әзерләп куйдым, ди. Мин үзем әзерләп куйдым, ди. Һәм әле кайбер җирдә әйтелә инде, аларның бакчаларындагы ниләрен, агачларын мин үзем утырттым, үзем үстереп куйдым дип әйтелә. Хәтта шулай дип килә. Шуңа күрә мин үзем ди, Үзем әзерләп куйдым ди. Менә кайвакыт теге кунакка баргач, хуҗабикә нәрсә ди? Үз кулым белән токмач бастым сезгә ди. Шулаймы? Әни әйтә, менә үз кулым белән э, шушыны э, пешердем ди. Аның инде кыйммәте артамы сразу? Әйе, менә шуның кебек Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин үзем әзерләп куйдым аларга ди. Димәк, бу нәрсә дигән сүз? Ә? 10 секунд на размышление. Вакыт юк. Дәрәҗәдән дә дәрәҗә инде бу бөтен. Әлбәттә, ләкин монда тагын хикмәт бар. Мин үзем әзерләдем дигән сүзне ничек аңларга кирәк? Монда бүтән беркем дә булмаган. Димәк, моны кем генә белә? Бер Аллаһ Тәгалә. Нәрсә әзерләгән анда? Аллаһ. Нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтә? Мин ди, аларны үзем әзерләп куйдым ди, аларга аларны көткән әйберне ди. Һәм нәрсә ди? Мөхерләп ябып куйдым ди. Мөхерләп ябып куйдым ди. Бетте, беркем күрмәгән аны. Аллаһ Тәгалә беркемгә күрсәтмәгән аны. Һәм нәрсә ди? Ул мин әзерләгән нәрсәне бер күзнең күргәне юк ди. Бер колакның ишеткәне юк ди. Һәм бер кешенең дә уена да, күңеленә дә кереп караганы юк ди. То есть э, вы не можете это представить хәтта ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ул аны беркем дә күрмәде әле ди. Мин әзерләп куйган әйберне ди. Һәм инде э, шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм э, китерә аятны Фәлә та'ламу нафсун ма ухфия лахум мин куррати агъюн. Бер генә бер җан иясе дә белми, Аллаһы Тәгалә анда нинди күз, күңелләрне сөендереп тора торган нәрсәләрне әзерләгәнен ди. Ул аятны э, ничә? Сәҗдә сүрәсе бит әлеме? Аны без сезнең белән ул аятны берничә мәртәбә карадык. Шуңа күрә менә бу җәннәтнең иң түбән дәрәҗәдәге кешесе, анда инде бераз гына әле дөнья белән чагыштырырга була, әйме? Буламы, юкмы? Нәрсәдер күз алдына китерергә була. Ә монда буламы? Монда булмый. Все, монда уже безнең э, воображение, безнең хыял э, чикләре, монда э, монда бик тар, бик тар безнең хыял чикләре. Монда инде без аны күз алдына китерә алмыйбыз. Алга таба. Җәннәтнең иң бөек дәрәҗәсе. Җәннәтнең иң бөек дәрәҗәсе. Нәрсә ул? А? Җәннәтнең җәннәттә иң бөек урын, иң бөек дәрәҗә. М? Кем белә? Бишле куям. Юк, гаден, алар җәннәтнең әйе, бакча исемнәре. Ләкин җәннәттә иң бөек урын җәннәттә. Ул э, монда урын турында сүз бара. Монда җәннәтнең нигъмәтләре күп, әйе. Аллаһның дидар шәрифен күрү, э, җәннәттә бар бер урын. Ул урын Кешелек тарихында бер генә кешегә насыйп булачак. Аның исеме Василә дип атала. Василә. Ул урын Василә дип атала. Ә, әгәр Аллаһ теләсә, һәм бөтен нәрсә Аллаһның теләгенә кайта, ул урынга Өметләнәбез, пәйгамбәребез хуҗа булыр дип, иншалла. Иншалла. Шуңа күрә Ибн Кәсир үзенең Әл-Бидая вә Нихая дигән китабында василә турында яза. Җәннәттә ди иң бөек дәрәҗә ди, ул василә дип атала ди. Ул безнең пәйгамбәребез Мөхәммәднең урыны ди. Һәм менә моңа дәлил буларак хәдис, берничә хәдис укып китик. Э, шуның берсе Бухарида килә. Җабир ибн Абдулла тапшыра. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кем дә кем азан ишеткәннән соң Нинди дога укыйбыз? Азан догасы, име? Шушы сүзләрне әйтсә, Аллаһумма рабба һазихи дәгъвати таммати вассалатил каима. Я Аллаһ, син шушы камил чакыруның һәм хәзер башкарылачак намазның хуҗасы. Ягъни Рабба һазихи дәгъвати тамма, ягъни шушы камил булган азанның хуҗасы син Раббысы һәм вассалатил каима, хәзер башкарылачак намазның, башкарылачак намазның хуҗасы син. Әти Мухаммадан әл-василә. Мухаммадка бир василәне, әти, бир дигән сүз. Мухаммадан, Мухаммадка, кемгә? Шулаймы? Кемгә, нәрсәгә? Монда килешләр бара. Әл-василә вәл-фадилә. Бир аңа василәне һәм фадилә. Фазиләт ул инде бөтенесеннән ни? Превосходство. Өстенлек бир ди. Бөтен мәхлукларыңнан өстенлек бир ди. Ваб'аthу мaqaman mahmudan аллази вa'адта. Һәм аны ди макталган урында терелт ди. Макталган урында ди, син аңа ул урынны вәгъдә кылдың ди. Менә шушы дога Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм азан ишеткәннән соң шушы доганы укыса ди бер кеше, аңа минем шәфәгатем насыйп булыр ди кыямәт көнендә ди. Димәк, мөселманнар тырышырга тиеш бу доганы күбрәк-күбрәк укырга. Ни өчен? Сөекле пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм шәфәгатенә ирешү өчен. Шулай ук Абдуллаһ ибн Амр ибн Аус Сахих Муслимда килә. Тапшыралар хадис, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Идә сами'тумул муаззина факулу мисле ма якул". Әгәр дә муаззинның тавышын ишетсәгез, ул нәрсә әйтсә, шуны әйтегез. Сөннәт буенча азанны кабатлау килә. Әгәр дә муазин Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип әйтте икән, без инде эчтән генә Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип әйтәбез. Әшһәду ла илаһа иллаллаһ кабатлыйбыз, ләкин хайя галәс салах, хайя алал фалах дигәндә ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дип әйтәбез, калганы бөтенесе кабатлана. Һәм бу инде кайдан килде? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм сахабәләргә бик каты итеп сөйләде азанның савабын. Бик күп савабын сөйләде. Һәм э, шунда сәхабәләр э, бик каты борчылдылар, чөнки азанны ничә кеше әйтә? Аны бит бер генә кеше әйтә. Шулай бит инде. Ун кеше бит торып әйтә алмый азанны. Шуңа күрә, я, я Расулалла, бөтен азанның бөтен савабын муәзиннәр алып бетерә, безгә нишләргә соң дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм муәзин нәрсә әйтсә, шуны кабатлагыз диде. Бу хадис нәрсәне күрсәтә? Димәк, әгәр дә син муәзин артыннан кабатласаң, муәзингә вәгъдә ителгән әҗер-савап сиңа да, иншалла, насыйп була. Соңыннан ди, азан беткәч, иң беренче нәрсә укыйбыз? Һа? Иң беренче салават, азан догасы түгел. Thumma sallu alayya ди. Азан беткәннән соң миңа салават әйтегез. Фәиннәһу ман салла алейя салатан саллаллаһу алейхи биха ашара ди. Кем ди, минем өчен бер салават әйтсә, Аллаһ аңа унны әйтер ди. Карагыз, Аллаһ үзенең яраткан илчесенә бер мөселман бер тапкыр дога кыла икән, Аллаһ ун мәртәбә аның исемен зурлап, бөекләп үзенең фәрештәләре каршында нәрсә эшли? Кабатлый икән, зурлап. Шулай бит? Унны әйтер ди. Thumma салуллаһа лиял василә ди. Салават әйткәннән соң миңа, миңа ди василә сорагыз ди. Фәиннәһә мәнзиләтун фил җәннә. Василә җәннәттә булган бер урын ди. Лә тәнбагы ли абдин мин ибадилләһ ди. Ул ди бер генә кешегә ди. Аллаһның бөтен бәндәләреннән бер генә бәндәсенә насыйп булачак ди. Ва арджу ан акуна ана хуа ди. Һәм мин өметләнәм ди. Ул кеше мин булырмын дип ди. Аллаһның ул бәндәсе мин булырмын дип ди. Фәмән сәәлә лиял василә халләт ләһу шәфәә. Һәм кем миңа василә сораса, василәне аңа минем шәфәгатем насыйп булыр ди. Менә бу хадис Сахих Муслимда килә инде. Шуңа күрә пәйгамбәребезгә сорагыз василәне. Һәм гомумән догаларда да сорагыз. Догаларда сорагыз, теге азаннан соң гына түгел. Шулай ук икенче бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорадылар, ә нәрсә соң ул василә дип. Василә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, а'ла дараҗатин фил җәннә ди. Җәннәттә булган иң бөек баскыч, иң бөек баскыч, иң бөек дәрәҗә Ул вәсилә ди, лә яналуһа илля раҗулун вахид. Һәм аны ди бер генә кеше алачак ди. Бер генә кеше аңа ирешәчәк ди. Ва арҗу ан акуна ана хуа. Һәм минем өметем зур ди, ул кеше мин булырмын дип ди. Бу имам Ахмад риваятендә килә, Абу Хурайрадан. Шулай ук э, тагын бер хадис, э, бик хикмәтле хадис шулай ук э, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткән, "Әл-василату дәрәҗәтун индаллаһ" ди. Василә ул Аллаһ каршындагы бер дәрәҗә ди. Ләйсә фауқаһа дәрәҗә. Аннан да зур дәрәҗә юк ди. Аннан да зур дәрәҗә юк ди. Сез миңа ул дәрәҗәне сорагыз ди. Василәне Аллаһтан сорагыз ди. Шуңа күрә менә бу хадис нәрсәне күрсәтә? Димәк, василә аннан да зур дәрәҗә юк. Кем василәгә иреште, бүтән бер мәхлук та ул дәрәҗәгә ирешә алмый. Аннан зуррак. Ягъни фәрештәләр дә, Җәбраил дә, шулаймы? Микаил дә, үлем фәрештәсе дә, гарыш күтәреп торган фәрештәләр дә, берсе дә василәдән дә зур дәрәҗәгә ирешә алмыйлар. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи вәсәлләм минем өчен сорагыз шул василәне дип әйтте. Булдымы василә турында? Алга таба киттек. Җәннәттә бөек дәрәҗәләргә ирешүчеләр. Безнең алдагы тема җәннәттә бөек дәрәҗәләргә ирешүчеләр. Безнең дәрес 20 минуткамы соңрак башланды. Димәк, безнең әле тагын ярты сәгать бар, име? Или 15 минутмы? Ярар. Җәннәттә бөек дәрәҗәләргә ирешүчеләрнең берсе ул Аллаһ юлында шаһит китүчеләр. Һәм э, шаһитләрнең дә төрлесе бар. Шаһит инде беләбез, ул сугыш кырында, сугыш кырына чыгып, шунда ятып калган. Үзенең гомерен корбан иткән, курыкмыйча Аллаһ ризалыгы өчен гомерен биргән кешеләр турында сүз бара. Шулаймы? Анда дагын Сугыш кырында да төрле кеше төрлечә алырга мөмкин әҗерне. Шулаймы? Кемдер беренче сафта булырга мөмкин. Кемдер арттан гына йөрергә мөмкин, кемдер уртада торырга мөмкин. Шулай бит инде. Шуңа күрә аны бит инде бабайлар да сөйлиләр, сугышта төрле хәлләр була иде дип. Әйе, кемдер алга таба бара иде, кемдер арттан гына тора иде дип. Шуңа күрә Аллаһ инде күрүче бөтен әйберне. Шуңа күрә менә монда да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте. Шаһитләрнең дә иң дәрәҗәлеләре ди, беренче сафта булучылары ди. Намазда да беренче саф, шулаймы ирләргә? Беренче сафта булучылары ди. Һәм алар ди ятып калганчы ди йөзләрен артка бормадылар, ди. Димәк, курыкмадылар, шулаймы? Курыкмадылар, алар алга бардылар һәм ятып үлеп калганчы, алар ди йөзләрен артка бормадылар, ди. Улаика яталаббауна фил гурафил ула фил җәннә, ди. Шушы шаһитләр ди, менә шушылар ди. Җәннәттә Э, иң бөек бүлмәләрдә, җәннәтнең иң бөек бүлмәләрендә Аллаһ Тәгалә әйтә, ятачаклар ди. Хәтта утырачаклар да дими. Ягъни җәннәтнең иң бөек бүлмәләрендә, иң бөек ятакларында ятачаклар ди. Һәм менә бу күрсәтә нәрсәне? Җәннәтнең иң бөек дәрәҗәләре инде. Бу хадис э, сахих хадистә килә, сахих. Алга таба. Э, тол хатын-кызларны, тол калган фәкыйрьләрне э, кайгыртучылар Аллаһ каршында э, сугыш кырында җихад кылучылар дәрәҗәсен ала. Дәрәҗәсен ала. Сахих Муслимда килә, Әбу Хурайра тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән. Ас-са'i алал армилати вал мискин кал муҗахид фи сабилиллаһ ди. Э, тол хатын-кызларны. Монда сүз бара инде менә бигрәк тә элгәре заманда менә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм вакытында бит инде сугышлар булды. Шулай бит? Э, күп хатын-кызларның ирләре үлде. Хатыны тол, баласы ятим калды. Шулай бит? Кайтабыз әйдәге 7-8 гасырга. Соцзащита, пособие, тегесе бусы бер нәрсә юк. Шулай бит инде. Шуңа күрә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шушы аңа шушы кешеләрне кайгыртырга кирәк. Һәм менә су юк иде. Кемдер ул бит коега барып су алып кайтырга тиеш. Утын юк. Ул утынны алырга кирәк, шулай бит инде. гаиләне ашатучы, кайгыртучы, яклаучы юк. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, тол калган хатын-кызларны һәм фәкыйрь мескеннәрне кайгыртучы ди, Аллаһ юлында җихад кылучы белән бер булыр ди. Һәм Абу Хурайра әйтә, бу хадисне тапшыручы, әле мин уйлыйм ди, пәйгамбәребез тагын өстәп әйтте ди. Әле ул тагын әйтте бугай ди. Менә шулай, мин ди, шулай уйлыйм әле. Ул әйтте ди тагын ди, әйтте бугай ди. Һәм ул ди, Аллаһ юлында җихад кылучы ди, ял итмичә намаз укучы, төне буе берничек йокламыйча намаз укучы һәм авыз ачмыйча ураза тотучы савабын ала диде. Димәк, кем дә кем тол калган хатын-кызларга ярдәм итә. Аларның инде дөнья мәшәкатьләрен көйли. Булсынмы аның урын җирләрен, мәсәлән, булсынмы аның ризык мәсьәләсен, булсынмы аның башка шундый дөньяви мәшәкатьләрен. Һәм фәкыйрь мескеннәргә ярдәм итә, ул Аллаһ юлында җихад кылу савабын ала. Төне буе йокламыйча төнге намазлар укучы савабын ала һәм авыз да ачмыйча ураза тотучы савабын ала. Ягъни хәтта авыз да ачмый. Ягъни ял итмичә бер туктамый көн саен ураза тотучы э, савабын ала дип әйтте Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Э, бу хадис Сахих Муслимда килә. Алга таба. Э, шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бөек дәрәҗәләрне вәгъдә итте ятим калган балаларга ярдәм кулы сузу, ягъни аларны тәрбияләүчеләргә. Тәрбияләүчеләргә. Сахих Муслимда килә. Абу Хурайра радияллаһу анху әйткән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте ди: "Кафилул ятими лаху ау ли гайрихи ана ва хуа кахатайни фил җанна" ди. Ятимне ятимне тәрбия кылучы, тәрбиягә алучы ди. Без ди җәннәттә бергә булырбыз, менә шушы икенең ике кебек ди. Һәм ике бармагын күрсәтә. Ике. Менә бергә, ягъни якын булырбыз. Һәм пәйгамбәребез белән бергә дигән сүз ул биек дәрәҗәме или астамы? Пәйгамбәр кая, бу да шунда була. Шулаймы? Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, минем белән бергә ди, менә шушы ике бармак бергә булган кебек, ятимне тәрбия кылучы менә шушылай бергә булырбыз дип әйтә һәм э, ишара һәм урта бармагын күрсәтте ди. Ике бармагын менә шулай бергә булачакбыз дип әйтте ди. Бу да күрсәтә нәрсәне? А? Бөек дәрәҗә. Ятим, менә тол калган хатын-кыз һәм ятим калган бала. Ятим кем ул? Ятим инде ул сирота дип әйтелә. Э, дини күзлектән караганда, ятимгә бит инде савап, ятим савабы шәригать билгели икән, шәригать билгели сиротаның да кем икәнен. Ятим ул әтисез бала. Әгәр дә атасы үлгән икән, атасы юк икән, югалган тагын нәрсә, димәк, бу бала ятим санала. Хәтта әнисе анда, белмим, бизнес-вумен булса да, министр булса да дип әйтәләр инде, ягъни әтисез, яклаучысыз бала инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ятим булды. Ни өчен? Чөнки әтисе юк иде. Шулаймы? Әйе, шуңа күрә әнисе аны алып баргач, нигә бирергә? Имезүгә. Аны бит алмадылар да. Ни өчен? Чөнки әтисе юк. Шулаймы? Моның поддержкасы юк дип уйладылар. Шуңа күрә ятимне кайгыртучы, ятимне Ләкин монда инде шуны әйтергә кирәк, мәсәлән, кайбер кардәшләр киләләр шулай. Менә мин әле ятимне алам әле, менә фәлән әле, менә тегән әле ди. Аннары соң әйтәләр, кара проблема икән бит бу ди. Тегеләй икән, болай икән бит бу ди. Мәйтәм, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм бергә булабыз дип сез уйлыйсыз, җиңел генә, менә пәйгамбәр янында бергә булу. Җиңел түгел. Шуңа күрә ул инде җиңел эшләр турында сүз бармый. Алга таба. Балаларның изге догасы әти-әнине күтәрә. Балаларның изге догасы әти-әнине күтәрә. Имам Ахмад э, хәдисләр җыентыгында килә. Абу Хурайра радияллаһу анху тапшыра, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Э, Аллаһ Тәгалә җәннәттә бәндәсенең дәрәҗәсен күтәрер ди. Дәрәҗәсен күтәрер. Ягъни җәннәттә дигәч, инде ул җәннәткә кергән, шулаймы? Димәк, бу кеше җәннәттә үзенең урынына, өенә урнашкан, все, эше беткән кебек. Ләкин фәрештәләр киләләр дә әйтәләр, юк, сиңа монда түгел, син өскәрәк менәсең. Күчәсең, име? Шуннан соң әйтә, я Рабби, анна ли һадихи. Я Раббым, нигә миңа шушы кадәр бу дәрәҗә ди? Ягъни, ни сәбәпле миңа син шушы кадәр дәрәҗә бирәсең ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, бистигъфари валадика ләкә ди. Синең балаңның синең өчен кылган истигъфары сәбәпле ди. Истигъфар. Ягъни менә әти-әнигә вафат булган әти-әнигә нинди дога кылырга? Вафат булганнарга нинди дога кылырга? Догалар күп, ләкин иң беренче истигъфар кылабыз. Я Раббым, аның гөнаһларын кичерсәң иде дибез. Истигъфар ул астагфирулла, ягъни Раббым синнән гафу үтенәм дигән сүз. Шулай бит? Кичер мине дигән сүз. Шуның кебек, әгәр дә кеше вафат булган бу дөньядан иман белән күчкән, Имансыз күчсә булмый, бер нәрсә дә эшләп булмый. Әйе, шуңа күрә иман белән күчкән әти-әнисе, әбисе, бабасы, дусты, кардәше, остазы, шәкерте, белмим, әгәр дә ул аның өчен, я Раббым, гөнаһларын кичерсәң иде, гөнаһларын кичерсәң иде, син бит гөнаһларны гафу итүче дип шулай истигъфар сорап, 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 менә хәтта җәннәткә кергәч тә кешенең дәрәҗәсе күтәрелә, баласының аның өчен кылган догасы, истигъфары сәбәпле. Истигъфары сәбәпле бу хәдисне сахих дип әйтәләр. Сахих дип әйтәләр. Шулай ук Әбу Хурайра радиаллаһу анху икенче бер хәдис тә тапшыра. Бу сахих Муслимда килә. Идә матал инсану ин катаа анху амалуху илля мин thalath. Адәм баласы үлсә ди, аның бөтен гамәле киселер ди. Ягъни кеше үлгәч намаз укып буламы? Юк. Юк. Ураза тотып буламы үлгәч? Юк. Э, үлгәч Коръән укып буламы? Кабердә юк. Садака биреп буламы? Кабердә юк. Хаҗ кылып буламы? Юк. Әти-әни хакын үтәп буламы кабердә? Юк. Ир хатын хакын, хатын ир хакын үти аламы? Юк. Бала хакы юк. Димәк, нәрсә? Гыйлем ала аламы? Юк. Ул кабердә гамәлләре өзелде. Ләкин өч өч гамәле кала ди. Өч гамәле кала ди. Һәм шуның беренчесе садакатун җария, ягъни үзеннән исән вакытта биргән шундый садака, аның файдасы ул үлгәч тә дәвам итә. Мәсәлән, агач утырткан, юл ясаган, күпер салган, больница салган, мәчет төзегән, мәдрәсә төзегән. Ул үлде, әле хаман-хаман ул агачның җимешләрен ашыйлар, ул юлдан йөриләр, ул больницада дәваланалар, ул э, мәдрәсәдә гыйлем алалар, ул мәчеттә намаз укыйлар. Китап калдырган, мәсәлән. Мәсәлән, карагыз, э, Аллаһның э, рәхмәтендә булсын. Мөгаллим Сәни. Укыган саен кемгә әҗер? Әхмәт Хади хәзрәткә. Әлхәмдүлилләһ, әҗер. Әҗерме? Әҗер, шулай бит инде. Кемдер Коръән тәфсире язып калдырды. Ул тәфсирне укыган саен аңа дога бара, аңа әҗер бара. Садака җәрия. Әле бу э, садака җәрия дип килә, аны гыйлем дип тә килә бит әле, шулай бит? Ау гыйльмин юнтафау бихи ди, үзеннән соң гыйлем калдырды ди. Шул гыйлем белән кешеләр файда алалар ди. Ау валадин салихин яд'у ла. Яки инде изге хәерле бала калдырды ди, ул бала аның өчен дога кыла ди. Ул бала аның өчен дога кыла ди. Ягъни ул бала дога кылган саен нәрсә әти-әнисенә әҗер савап бара. Әлбәттә, гади кешеләрнең дә догасы кабул була, ләкин баланыкы бигрәк тә. Ни өчен? Чөнки ул аның җимеше. Шулаймы? Ул аның калдырган Үзеннән соң тәрбияләп калдырган җимеше, шуңа күрә ул аның өчен дога кыла. Шуңа күрә балаларга да тәрбия биргәндә карарга кирәк. Әлбәттә, дөньяны да э, белсеннәр, дөньяны да көтерлек булсыннар, әйе, эшләрен дә эшләсеннәр, ләкин, ләкин син кабергә кереп яткач, дөнья үтә дә китә ул. Ә син кабергә кереп яткач, сиңа кем дога кылачак? Әйе, сиңа кем сәлам хатлары җибәрәчәк? Кем сине анда шатландырачак? Кем сиңа шәфәгать кылачак кыямәттә? Шуңа күрә бу сорауларны инде без бирергә тиеш. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.